Бүгін Кремль чыршысы янында зур бәйрәм. Яңа ел матуркайы 200-дән артык баланы сөендерә. Барысының да әтиләре өлешчә мобилизация буенча чакырылган. Аларны якынлашып килүче яңа ел белән котларга Рөстәм Миңнеханов та килде. Мы пригласили вас не случайно, потому что вы представляете семьи, которые сегодня мобилизовались и защищают наше Отечество. И, конечно же, это мы высоко ценим. Мы будем вместе с вами всегда и будем всегда вас поддерживать. Киләчәк яңа еллар уңышлы булсын, аиләләрегездә тынычлык булсын, үзегезне саклагыз, уңышлар. Яңа ел бәйрәме белән. С Новым годом! Балалар өчен биредә шын цирк программасы әзерләнгән. Башкала театр артистлары, цирк акробатлары, волонтерлар һәм студентлар чыгыш ясый. Ярты сәгатьлек урам спектакле яңа ел уенчыкларының сихри тормышы турында сөйли. Матур әкиятне бүген Ярчалыдан килгән балалар тамаша кыла. Бабай, матур шышы, мыңа тагын киләс килә. 212 бала, 1-4 сыйныфлар. Biz Чаллылар исеменнән президентыбызга, оештырган кешеләргә бик зур рәхмәт белдерәбез. Мондый зур тамаша республика балалары өчен көненә 3 тапкыр оештырыла. Ул сабыйларга гына түгел, артистларның үзләренә дә онытылмаслык хисләр бүләк итә. Алар шундый илһамланган, аларга сорау бирәсең, барысы бергә җавап бирәләр, барысы бергә җырларында җырлыйлар, бергә әйләнәләр, бик күңелле минемчә. Күңел чараларыннан тыш, балалар өчен Казан Кремль территориясе буенча махсус экскурсияләр дә оештырыла. Ә соңыннан аларга яңа ел бүләкләре тапшыралар. 3 көн эчендә әлеге бай мәдәни программаны 2000-дән артык бала күрә алачак. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.